Хәзер турларның параллельлек билгеләрен кулланып, мәсьәләләр шешүгә күчик. Тактада бирелгән рәсем. Бу рәсем буенча АБ һәм ДЕ турларының параллельлеген исбатларга кирәк. Рәсемдәге шарт буенча АБ һәм БЦ яклары тигез. Димәк, АБЦ өчпочмагы турында нәрсә әйтергә мөмкин? Әйе, бу өчпочмак тигез янлы. Шулай ук ЦДЕ өчпочмагын тикшерсәк, мәсьәләнең шарты буенча ЦД һәм ДЕ яклары тигез. Димәк, шулай ук ЦДЕ өчпочмагы тигез янлы. Тигез янлы өчпочмакның нигез янындагы почмагы үзлеге буенча АБЦ өчпочмагында А һәм С почмаклары тигез була. Бу почмакларны 1 һәм 2 дип тамгалыйк. Шулай ук ЦДЕ өчпочмагында нигез янындагы С һәм Е почмаклары тигез була. Бу почмакларны 3 һәм 4 дип тамгалыйк. Димәк, почмак 1 белән почмак 2 тигез булды һәм шулай ук 3 һәм 4 почмаклары тигез булды. Яңадан 2 туры БД һәм АЕ турлары кисешкәндә барлыкка килгән вертикаль почмаклар тигез була, ягъни 2 һәм 3 почмаклары тигез. Бу почмакларның тигезлегеннән 1 2-гә тигез булды, 3 почмагы 4 почмагына тигез булды һәм 2 почмагы 3 почмагына тигез булды. Бу 3 тигезлектән бергә чыгып, нәрсә әйтергә мөмкин? Ягъни 1 почмагы 2 почмагына тигез, шулай ук 3 почмагына тигез һәм 4 почмагына тигез. Ягъни бу бирелгән 4 почмак безнең тигез була. Бу тигезлектән чыгып, 1 һәм 4 почмаклары турында нәрсә әйтә алабыз? Әйе, бик дөрес. Бу почмаклар аркылы ятучы почмаклар. Ягъни АБ һәм ДЕ турларын АЕ кисүчесе белән кистергәндә барлыкка килгән аркылы ятучы почмаклар. 2 турының параллельлек билгесе буенча аркылы ятучы почмаклар тигез булса, турлар параллель була. Ягъни 1 һәм 4 почмаклары аркылы ятучы. Шуннан чыгып, АБ һәм ДЕны параллель дип әйтә алабыз. Исбатланды. Киләсе дәрестә 2 турының параллельлек билгеләре белән танышуны дәвам иттербез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.